Үзәк МТС Илеш филиалында урак компаниясы предприятиенең үз көче белән башкарыла. Эшчәннәр бүген көндә тынгысыз хезмәттә. Агымдагы елда биредә бөртекле культуралар 4500 гектардан артык мәйданны били. Филиалның баш агрономы Рузалим Зыязетдинов белдерүенчә, басуларда техникалар ватылуларсыз эшли. Игенчеләр һава шартлары мөмкинчелек биргәндә үз-ара ярыш оештырып сынатмый эшлиләр. Урак мәшәкатьләре белән беррәттән филиал эшчәннәре яңа уңышка нигез салуга да тотынды. Бу җәһәттән җир куенына арыш һәм Вика катнашмасы 276 гектарга кертелде. Арышның памяти Кунакбаева сорты 200 гектарда чәчелде. Механизаторлар Илнур Исламов һәм Илфир Бәдретдинов куатлы Джон Дир чәчү комплексында эшне кызу тота. Чәчелгән мәйданнарны Руслан Даутов көтүкләп бара. Орлыкларны КамАЗда Рузил Сәмигуллин ташып тора, ягулык майлау материаллары белән Зирһәм Гыйздетдинов тәэмин итә. Бер үк вакытта җирләр туңга сөрелә. Ишкар авылы янындагы 210 гектарны биләгән кышкы бодай басуында уңыш җыеп алынган мәйданнарда саламнар пресланып ферма янына озатылды. Артларыннан тәҗрибәле механизатор Әнис Шейхразиев Джон Дир тракторында җирне эшкәртеп чыкты. Үрмәт бригадасында борчак уңышы җыйналган басуларда арыш һәм будайга җир әзерләүдә Фларис Шакиров һәм Фейләс Салимов тырышлык сала. Хуҗалык уңганнары туган җирләрендә үзләрен бәхетле тоеп, җир эшеннән тәм табып, елның елында йөкләтелгән бурычны зур җаваплылык белән башкара. Шуңа күрә дә югары җитештерүчәнлеккә ирешә. Маяк редакциясе махсус хәбәрчесе Гүзәл Фатхуллина, Илеш телерадиокомпаниясе операторы Ренат Хадимуллин.